إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен барлыкны юктан бар кылып, Үзенең киң рәхмәте белән, юмартлыгы белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Әлләзина ястами'уна ал-каула фаяттабигуна ахсана". Ул кешеләр ди, сүзләрне, ул мөмин мөселманнар сүзләрне тыңлыйлар. Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен тыңлыйлар. Фәяттәбигуна әхсәнәһу, иң яхшы сүз булган, Аллаһ сүзе булган сүзләргә иярәләр аннарысын. Ягъни тыңлыйлар да, гыйлем алалар да, беләләр дә, өйрәнәләр дә, шушыны саклап, мин моны беләм дип тормыйлар ди. Ә бәлки нәрсә эшлиләр? Яттабигуна. Яттабигун, ягъни иярәләр ди шушыны. Белү, җәмәгать, ул бер нәрсә дә түгел, иллә мәгәр гыйлем. Гыйлем һәм гамәл. Вәлләзина иза зуккиру биаяти раббихим, Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче аятьтә, әгәр дә аларга Ул мөэмин мөселманнарга искә төшерелсә, ди, вәлләзинә изә зуккиру. Аларга нәрсәдер искә төшерелә. Син, кардәш, моны онытып җибәрдең әле. Менә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйткән. Менә пәйгамбәребез нәрсә дип әйткән дип әйтеп, әгәр искә төшерсәләр, ләм яхирру алейһа сумма ва умяна. Ишетмәгәнгә һәм күрмәгәнгә салышып ди китеп бармаслар ди. Аллаһ Тәгалә мактый шушы кешеләрне. Ләм яхирру алейһа суммән ишетмәгән кебек, үзе ишетә ул тавышны. Шушыны да ул аятны да ишеткәне бар, хадисны да ишеткәне бар. Ләкин җәмәгать ул анарга иярми. Күрә, ләкин карап тора, ләкин күрми. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә мөселманнарны мактап әйтә: "Вәлләзина Зуккиру би аяти раббихим ләм яхирру алейһа сумма ва умьяна. Ишетмәгәнгә һәм күрмәгәнгә салышып, алар китеп бармаслар ди, әгәр аларга Аллаһ Тәгаләнең аятләре искә төшерелсә. Җәмәгать, әйтәсем килә җомга вакытындагы әдәпләрне. Вакытында кулыңа берәр нәрсә тотып карау, тәсбих булсын, тисбе төймәсе булсын, Кесәңдәге берәр әйберне капшаумы, ягъни җомганың әҗерен юкка чыгара торган әйбер. Кайбер кеше телефон карап утыра. Кемгәдер хәтта җавап та бирергә өлгерә шушында. Кемнеңдер смс килә җомга вакытында, анарга җавап та яза. Бу инде җәмәгать җомгада утырмый дигән сүз. Күңелең синең кайда? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Мән мәссәл хаса фәкад лага". Әгәр дә ди, кеше җомгада утырган вакытта бер ташны капшап карады икән, таш. Идән таш булган мәчетнең. Ком, балчык, җир, палас җәелмәгән ул вакытта. Ташлары да булган. Шушы ташларны әгәр караса бер кеше, җомгасының әҗере китте ди. Идә культа ли сахибика ансит факат ләгаута. Әгәр дә яныңда утыра торган бер кешегә ди, әйттең икән, тик тор, нәрсәдер кымшанып, тик тормый торган була. Нәрсәдер сөйләшә, я нәрсә. Анарга кисәтү ясап әйтсәң, ансит, синең җомгаңның әҗере китте. Бер яктан теге кешегә кисәтү ясыйсың, тик кенә тор дип әйтәсең, ләкин синең дә җомгаңны әҗере китте. Шуның өчен җәмәгать җомгада имамга карап утыру сөннәт. Аркаңны терәп түгел, имамга карап утыру сөннәт. Якынрак утыру сөннәт. Һәм ышанмыйча да, ягъни кирәкмәгән хәрәкәтләр ясап, Каядыр карап утыру, бәлки, матурдыр, стеналар да, бәлки, түшәм дә, бер кая да карап тикшермичә, имамның сүзен тыңларга, чөнки шулай ук җәмәгать бу баягы аятькә әйләнеп кайта. Алар Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә игътибар итәләр, ди. Һәм ишетмәгәнгә, күрмәгәнгә салышып китмиләр, ди. Шуның өчен җәмәгать җомганың әдәпләрен без белеп торсак иде. Нух галәйһиссәлам. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, ул ди үзенең кавымы арасында ди, кавымы эчендә, үзенең халкы эчендә 1000 ел яшәде. Илля хамсина сәнә. Илля мәгәр тулмыйча калды 50 генә ел ди. Ягъни 950 ел. Яшәгән. Үзенең кавымы эчендә. Ләкин җәмәгать төгәл генә билгеле түгел. Күпме яшәгәнлеге. Бу мөһим дә түгел. Күпме яшәгәнлеге. Ләкин бик озак яшәгән. 1000 елдан артык яшәгән. Ибн Аббас радияллаһу анһу әйткәнчә, әле пәйгамбәрлек килгәнчегә хәтле 480 ел яшәгән дип әйтә. Пәйгамбәрлек килгәнче 480 ел. Аннарсын халкын өндәгән дингә 950 ел. Бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә юату рәвешендә килә. Сиңа хәтле Нух галәйһиссәлам үзенең кавеме белән шуның хәтле каты азапланды. Аллаһ Тәгалә ахыр чиктә үзенең пәйгамбәренең догасын кабул итеп, көймә ясарга куша. Көймәне ясый. Җәбраил фәрештә килеп өйрәтә ничек көймә ясарга. Җәмәгать инженер булырга кирәк аның өчен. Ничек такта чыгарырга, ничек такталарны беркетергә, ничек ярырга, бөтенесен өйрәтә. Шуннан соң Аллаһ субханаһу ва тәгалә нәрсә дип әйтә? Аның яныннан, ди, кешеләр узып китәләр иде, ди. Һәм көләләр иде, ди, мыскыллап. Пәйгамбәр идең элек, безне дингә өнди идең, хәзер инде балта остасына әйләндең, плотникка әйләнгәнсең, дип әйттеләр. Мәсхәрәләделәр Нух алейһиссәлам. Риваятьләргә караганда 200 ел буе өч этажлы шушы көймәне ясый. Өч этажлы. Ковчег дип әйтәләр аны. Аллаһ Тәгалә парлы-парлы шушында хайваннарны, кошларны, бөҗәкләргә хәтле кертергә куша. Шушы көймә эчендә котылалар барлык мөэмин мөселманнар. Ләкин аңа иман китергәннәр бик аз була. Тарихчылар әйтүенчә, 80-гә якын кеше генә. Менә уйлап карыйк, җәмәгать. Без бер-ике сүз әйтәбез дә кешегә, ул тыңламый. Безгә тиз генә кирәк. Тиз генә намазга бассын, тиз генә ураза тота башласын, тиз генә алда мөселман иттереп, тиз генә әверелдерергә телибез. Нух галәйһиссәлам күпме азапланган, күпме тырышкан. Аллаһ Тәгалә аннарысын кәферләрне хәләк ит дип сорагач, Нух галәйһиссәлам алардан хәзер азгын балалар гына туачак, кәферләр генә артачак дип сорагач, Аллаһ Тәгалә көймә ясарга куша. Менә шушы көймәдә хайваннар, кошлар, бөҗәкләр, мөселманнар котылалар шушында. Туфан суыннан котылалар. Җәмәгать, монда бер хикмәт тә бар. Аллаһ Тәгалә безгә әйтергә тели, әгәр дә Аллаһның юлына керсәгез, Аллаһ күрсәткән юлдан барсагыз, Нух пәйгамбәрнең көймәсенә кереп котылган шикелле котылачаксыз, ди. Менә бу ислам дине, ул Нух пәйгамбәрнең көймәсе. Әгәр без Коръәнгә һәм сөннәткә, пәйгамбәребезнең сөннәтенә ябышсак, Азау тешләребез белән ябышкан кебек, пәйгамбәребез әйткәнчә, ул вакытта котылу шунда, җәмәгать. Һәм Нух галәйһиссәлам шушының кадәр дөньяда яшәгәннән соң, 1700 ел чамасы яшәгәннән соң дөньядан китә. Күрәсез, җәмәгать, ул да бу дөньядан киткән, ул да юк. Ләкин җир астында, кабердә хәзер ничәмә-ничә мең еллар ята инде хәзер. Ул да юк. Мең ел яшәсәң дә бу дөньядан китәбез. Пәйгамбәребез шикелле 63 яшендә, 63 яшендә киткән, 60-70 ел яшәсәң дә китәбез. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйтә, җомга Бәсе саен кабатлыйбыз, без аны ишетәбез, җәмәгать. Ятларга да кирәк инде бу аятларны. Вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Мөселман булмаган хәлегездә үлә күрмәгез. Мөселман булмаган хәлдә. Татар булган булмаганыгыз хәлдә дими, гарәп булмаганыгыз хәлдә дими. Гарәпләрнең дә христианнары бар, бөтенләй атеистлары бар. Гарәпчә сөйләшкәнгә күрә, гарәпчә укый яза белгәнгә күрә җәннәткә кертми Аллаһ Тәгалә аларны. Шуңа күрә мөселман кем ул мөселман? Мөселман Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә итагать итүче, бирелүче кеше. Нух галәйһиссәлам үлер алдыннан балаларын чакырып, малайларын, бер малае бит инде туфан суында батып үлә, керми көймәгә. Кая барасың, үзеңнең малаеңны да туры юлга кертә алмагач, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка. Әтисенә каршы килә. Әтисенә каршы килеп, гарык була шушы туфан суында. Тауларга менеп калам ди, тау башына. Тауларны да күмеп китә су. Чөнки су астан да чыга һәм өстән дә ява. Кушыла. Астагы су белән өстәге су. Гарык булдылар бөтен кәферләр. Иллә мәгәр котылдылар шушы көймәдәге кешеләр генә. Мөмин мөселманнар гына. Үзенең калган улларын чакырып, Улына болай иттереп васыять әйтте, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Васыять әйтә. Җәмәгать, васыять әйткән вакытта хәзер кеше теләсә нәрсә сөйли алмый ул анда. Ул анда иң кирәкле булган сүзләрне әйтә. Үзенең улына болай дип әйтте, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, хәдисне имам Әхмәд китерә, хәдис сахих, Озын хәдис. Әй улым, дип әйтте. Мин сиңа васыять әйтәм, тыңла, дип әйтте. Инни кассун алейкә васыять. Васыятемне тыңла. Әмурукум, әмурука биснәтәйни ва әнһәкә ан иснәтәйн. Ике нәрсәгә әмер итәм, ди. Ике әйбергә. Ике әйбердән тыям, дип әйтте. Әмер итәм. Әмер нәрсә ул? Ул инде кушу. Әмер. Ул Аллаһ Тәгаләнең кушканнары буенча әмер итә. Теләсә нәрсәгә түгел. Һәм менә шушы васыять бүгенгесе көнгә хәтле Бөтенебез дә шушы әйбер белән васыять итәргә тиешле булабыз. Беренчесе, ди, ике әйбергә өндим, кушам, ди, ике әйбергә әмер итәм, ике әйбердән тыям, ди. Җәмәгать, әле сүзнең төзелеше, васыятьнең төзелеше дә кызыксындыра торган. Ул рәттән тезеп китми, менә шул, шул, шул дип. Шунда ук искә төшерер өчен, шунда ук әйтә, ике әйберне кушам, ике әйбердән тыям, ди. Истә кала торган. Беренчесе, ди, мин куша торган эш. Лә иләһә илляллаһ белән әмер итәм сиңа, ди. Икенчесе, ди, Субханаллаһи вә бихәмдиһине әйтергә, ди, васыять итәм. Лә иләһә илляллаһны әйтергә, кабатлап йөр дигән сүзме, җәмәгать? Көн озын лә иләһә илляллаһ дип йөре. Мәгънәсен белмәсәң дә ярый. Шуны тәкрарлап йөр дигән сүзме? Юк, җәмәгать. Моның мәгънәсен белеп, гыйлем алып шушы сүз хакында, нәрсәне аңлата ул, шушыны белеп, шуның белән гамәл кыл дип әйткән Нуһ галәйһиссәлам. Бер тәбигый, Вәһб ибне Мунәббиһ дигән тәбигый, сәхабәләрдән хәдисләрне риваять кылучы, рахимәһуллаһ, болай дип әйткәннәр аның янына килеп. Лә иләһә илляллаһ бит җәннәтнең ачкычы. Шушыны әйттең, җәннәтле буласың, лә иләһә илляллаһ дип әйтсәң, җәннәтле буласың. Шулай түгелмени дип сораганнар. Шушы тәбигыннан. Ул әйтә, әлбәттә ди. Ләкин сез ачкычсыз, ачкычның тешләрсез Белә күрәсезме ди. Ач, тешсез ачкычның булганын беләсезме ди. Күрәсезме ди. Ачкычның тешләре бар ди. Ачкычның тешләре булмаса ди, җәннәтне ачып булмый ди. Ягъни лә илаһ иллаллаһның да тешләре бар. Аның шартлары бар. Аның турында белергә тиешсең, өйрәнергә тиеш. Аллаһ Тәгаләгә буйсынырга тиеш. Пәйгамбәребезгә иярергә тиеш. Чынлап, дөрес, дөрес иттереп, чын күңелеңнән әйтергә тиешле. Ихласлы булырга тиешле син. Ягъни аның шартлары бар. Әйттең дә эш түгел. Никах мәҗлесләрендә әйдә лә илаһ иллаллаһны әйт дип, кәгазьгә язып бирәләр дә. Әле кайберләре урыс була. Урысларны өйләндерәләр, кияүгә бирәләр бит инде. Язып бирәләр, ул тиз генә ул аны кәгазьдән укып әйтә, ул аны әйтә дә алмый, укый да алмый, нинди мәгънәсен белсен. Шушыны тиз генә әйтеп, мөселман булды дип уйлыйлар җәмәгать. Бу сүзнең мәгънәсен Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вә сәлләм кабиләдәшләре бик яхшы белгәннәр нәрсә икәнлеген. Аның хакында Әбу Талиб та белгән. Шундый әйбәт кеше булуына карамастан, аның нинди сүз икәнлеген аңлаган. Гарәп, гарәпләр алар. Шуңа күрә әйтмәгәннәр алар аны. Белгәнгә күрә. Ул җәмәгать Аллаһ беренче урында торсын дигән сүз. Лә иләһә илляллаһ. Аллаһыдан башка иләһ юк. Беренче урында Аллаһ дигән сүз. Беркемнән дә сорамыйм да, ялвармыйм да, өметләнмим дә, яратмыйм да, иллә мәгәр беренче чиратта Аллаһны яратам. Аллаһ риза булган булса, ул эшне эшлим. Аллаһ Тәгалә яратса гына ул эшне эшлим дигән була. Аллаһ беренче чиратта. Шуңа күрә бу сүзнең шартлары бар, җәмәгать. Шушының белән яшә, ди. Хәзер, җәмәгать, ничә гасыр узды Нух пәйгамбәрдән. Бүгенгесе көнгә хәтле шушы васыять актуальный. Бөтен пәйгамбәрләр лә илаһ иллаллаһ дигәннәр. Шушынарга өндәгәннәр. Һәм әйтә, әгәр дә шушы ди, Лә илаһ иллаллаһны үлчәүнең бер тәлинкәсенә куйсаң, ди, Җиде кат күкләр белән җиде кат җирне бер якка куйсаң, ди, авыррак лә иләһә илляллаһ дигән сүз. Нинди зур мәгънәгә ия. Әле җәмәгать моның белән генә бетми. Тагын мисал китерә Нух пәйгамбәр. Әгәр җиде кат җир һәм җиде кат күк, ди, Бер каян да кереп чыгып булмый торган бер ди түгәрәк булса ди, шундый каты. Аны ди ватыр иде ди лә иләһә илляллаһ дигән сүз. Менә безнең җәмәгать безне мөселман итә торган, бәхетле итә торган, җәннәтле итә торган сүз Тәгалә әйтә, юк, мин беләм ди. Ул күрәзәчегә бара, чирләгән була, нәрсәдер югалткан була, барып аның сүзенә ышанып кайта күрәзәчегә барып, аның сөйләгән сүзләренә. Өшкертергә дә бара ул. Нәрсә, ничек өшкерә ул, белми ул аны. Шушы ялганчыларга барып, ышанып. Ягъни бу син белә дип әйтүең Аллаһ Тәгаләдән өстенрәк куйган буласың. Яки чагыштырган буласың, ул да белә дип әйтеп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бу кеше ди, әгәр дә барып күрәзәчегә барып, гадалкага барып, предсказатель янына барып, ул әйткән сүзгә ышанса ди, Коръәнгә ышанмаучы кәфер ди. Имансыз калды. Һәм Нух пәйгамбәр әйтә, икенче васыять. Субханаллаһи ва бихамдихи белән әмер итәм. Ул ди, җир йөзендәге, күктәге булган бөтен барлыкның намазы ди, тәсбихы ди. Субханаллаһи ва бихамдихи. Аллаһ бөтен кимчелектән пакь, Ул гаепсез һәм Аңа мактау. Бөтен үләннәр, ташлар, агачлар, кошлар, хайваннар шушы тәсбихны әйтәләр. Һәм әйтә, белеп тор, ди, ризык бирә Аллаһ Тәгалә бөтен халыкка, бөтен мәхлукка шушы ике сүз аркасында, ди. Әгәр тәсбих әйтүчеләр булмаса, Аллаһ Тәгалә ризыкны бирми. Хәсән әл-Басри рахимаһуллаһ узып барган вакытта әйтә, Оялмыйсызмы, ди, сезнең, ди, утырып барган атыгыз, ишәгегез, дөягез, сез узып барган яныгызда кала торган агачлар, ташлар сезгә караганда күбрәк тәсбих әйтә, ди. Безгә караганда күбрәк тәсбих әйтәләр. Гел тәсбих әйтәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез аларның тәсбихларын сизмисез генә, ди, белмисез генә. Һәм ике әйбердән тыям, ди җәмәгать. Беренчесе аның ширк, ди. Икенчесе тәкәбберлек, ди. Сәхабәләр сораганнар, Эй Аллаһ илчесе, ширкне белдек инде, аңладык, ширк кылмыйбыз, әлхәмдүлилләһ, дип. Менә безгә дә шулай әйтергә насыйп булсын. Ширкне аңладык инде, ширк кылмыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Аллаһудан башка бүтән нәрсә белән ант, ант итмибез. Кояштыр, ипидер әйтмибез. Күрәзәчегә бармыйбыз, гороскоплар укымыйбыз, әлхәмдүлилләһ дип әйтергә кирәк. Ә тәкәбберлек нәрсә ул дип сорыйлар. Менә безнең яхшы атыбыз бар, анарга утырып барсак, матур транспорт. Тәкәбберлекме? Юк, ди. Безнең ди яхшы аяк киеме бар. Бик яхшы аяк киеме. Ботинкамы, кроссовкамы, бик матур инде. Модный итеп тора торган. Бу тәкәбберлекме? Юк, ди. Безнең дусларыбыз бар, ди, алар белән сөйләшеп утырабыз, ди. Бу тәкәбберлекме? Юк, ди. Ә нәрсә соң ул тәкәбберлек? Лек ул, ди. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Дөрес булган, хак булган сүзне кабул итмәү, ди. Сәфәһул хак. Синең теләгең ул әйбер белән туры килми, ул әйткән сүз белән туры килми дә, пәйгамбәрнеке белән туры килми, Аллаһ Тәгалә әйткән сүз белән туры килми. Синең нәфесең анарга каршы, аны эшләргә теләмисең, кабул итмисең син аны. Сәфәһул хак вә амсун нас һәм кешеләрне күрә алмау ди. Күр әле, бу кеше кем соң инде бу минем белән сөйләшеп торырга? Бу кеше юк, юкка чыккан кеше бит бу. Мескен, ни байлыгы юк, ни дәрәҗәсе юк. Кем соң ул? Менә бу җәмәгать инде атала нәрсә? Тәкәбберлек, нацизм. Менә татар халкы шушындый югары халык, яки урыс халкы шушындый югары халык. Гитлер әйткәнчә, менә немец халкы менә шушындый халык аерылып тора торган. Иблис сыйфаты. Иблис әйтә, туфрактан яратылган адәмгә мин сәҗдә кылмыйм, мин хәерлерәк ди, мин яхшы. Бусы чурка, бусы тагын нәрсә, ягъни мыскыллау, тәкәбберлек. Мин яхшырак. Менә бу тәкәбберлек. Нух галәйһиссәлам менә шушындый васыятьләр әйткән. Әгәр дә шушылар белән гамәл кылса кеше, бу кеше котылды дигән сүз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, озын, изге гомерләр насыйп итә иде. Изге гамәлләр белән үткәрергә гомерләребезне. Нух галәйһиссәлам шикелле яшәмәсәк тә, Нух галәйһиссәлам шикелле аның кебек тырышып дингә өндәүчеләрдән булмасак та, шушы гомерләребезне Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле кылса иде. Аллаһ юлына өндәп, изгелеккә чакырып, начарлыктан тыеп, Шушы Нух галәйһиссәлам әйткән васыятьләр белән гамәл кылырга һәм балаларыбызны да шушы юлда тәрбияләргә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаири җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн иннәһү һуәл гафурур рахим. Әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.